Нингазов Нияз, Қомышу мектебі, Самара өлкәсе, Әнвәр Давыдов, Шыруар шатында, поэмадан үзік. Білесіңмі, тұрмыш ул нәрсә? Білесіңмі, бәхет ул нәрсә? Біз барабыз, икәү әнәшә. Безне күпме яңа юл дәшә. Урманда шык, далада рәшә. Иершеннәр күктә серләшә. Юлга белән юлга берләшә. Ил өстенә госуар нур чәчә. Илләр шатланша, гөрләшә. Шулай атла, шулай мең яшә. Беләсеңме, бәхет ул нәрсә? Юлда битеңә талгын җил бәрсә. Беләсеңме, бәхет ул нәрсә? Эштән күңелең җырлап җибәрсә. Беләсеңме, бәхет ул нәрсә? Кеше сиңа рәхмәтен әйтсә. Беләсеңме, бәхет ул нәрсә? Эзең калсын, үлсәң дә гәрчә.